Лотфулла абый, менә сиңа бәләкәй генә күчтәнәч, моның ярты ягы коронавируслы, яртысы коронавируссыз дип әйтик инде, мин ике ел монда бергә. Бүләкне, Лотфулла абый, болай гына бирмәдем, сезгә бер йомышыбыз бар. Чираттагы җырның исеме атала Бер тәп итеп үпкәннән дип. Менә әле апа белән дөресен әйт только үбешкәлисезме? Була, була, була. Көнгә ничә мәртәбә? Алсы сорап. Ярар, менә атуып әйтәбез. Үбешкәләгән булгач, чираттагы җырда мин дип әйтик инде, җырның любой вакытында Лотфулла абый дип кычкырсам, апа белән икегез дә сикереп торып басасыз. Аның кулларыннан тотасың да, Сочный, мощный иттереп иреннәрең белән бер мух итеп үбәсең дә үз урыныңа утырасың. Мине поддержать, пожалуйста. Буламы? Точномы? Лотфулла абый, син Чишмәбаш авылыннан бит инде, димәк? Әгәр, әгәр Кукмарага ничә километр ул? Кукмарадан 25. Сиңа нинди нәрсә? Өч көн якынрак түгелме сезгә? Мин Казанда да, ә, давай Казанда торгач болай итәбез. Безнең Алла бирсә, без инде концертларны яз көне, яз көне түгел инде, январьда башлыйбыз яңа программаны әзерләп Мюзкәчиме. Уникста булырмы, филармониядә булырмы, әгәр дә матур иттереп үбешсәгез оялмыйча, ике пригласительный миннән концертка. Но Лотфулла абый инде бу да җитмәсә, Казан Сабан туена Алла бирса, үзебезгә сезне кунакка чакырабыз. Мунча ягам, шашлык пешерәм. Казан Сабан туена. Үбешсәң. Риза. Әү. Килсәләр. Килсәләр. Башкортка кайтып китәбез.